Барыгыз да беләсез инде, безнең Төркия белән кан кардәшләрбез, төрекләр белән дин кардәшләрбез, тел кардәшләрбез, тарих кардәшләрбез. Ягъни безнең уртак шәхесләребез бар. Төркиядә яши торган бөек шәхесләребез бар, ул Йосыф Акчура булсын, Садри Максуди булсын, Газиз Хакый булсын, башка профессорлар, бездә аларга академик дип әйтерләр иде, анда профессор, бөек галимнәр, алар безнең бабаларыбыз, безнең аталарыбыз. Шул ук вакытта бу тарафта да Төркиядә туып үскән шәхесләр бик күп хезмәт күрсәттеләр заманында. Менә бу мәңгелек уртаклык, мәңгелек туганлык, кардәшлек соңгы 80 ел эчендә бераз аерыла башлаган иде. Учурум хасил булган иде заманында. Шөкер, менә әкрен-әкрен, әкрен-әкрен генә якынаябыз. Телебез дә якыная, гореф-гадәтләребез дә якыная. Төрек лисәләре аша без төрекчә дә беләбез. Гәрчә элек төрекчә белмәгән татар булмаган. Бу оешкан мәҗлесләр, миңа калса, элеккеге булган безнең хаталарыбызны юар һәм без яңадан якынаербыз. Инде ничә ел ярминкә Анадолу төрек милли-мәдәни автономиясе һәм Салават күпере хосусый белем бирү мәктәбе тарафыннан оештырылып килә. Бу бик зур, бик матур чара. Менә бит инде хәзер 8-нче, 9-нчы тапкыр үткәрелә. Менә шушы ел дәверендә безнең төрек дусларыбыз, аларның хәләл җефетләре, гомумән һәм гаиләләре, балалары бергәләп үзләренең хезмәтләрен безнең халыкка тәкъдим итәләр. Яисә тәкъдир итәләр. Менә шушы тәкъдим иткән вакытта безнең монда инде бу ярминкәгә мәктәп укучылары килә, әти-әниләр киләләр, сатып алалар, барыбыз да сатып алабыз. Һәм менә шушыннан кергән акчаны алар бит ярдәм Балаларга ярдәм итәләр, авыру балаларга, төрле оешмаларга бирәләр. Бу бик зур матур чара. Без моны хуплыйбыз. Һәм, әлбәттә, менә безнең хәзерге вакытта мәктәпләрдә яңа федераль стандартлар кертелә бит инде. Федераль стандартлар. Ул стандартларда язылган, каралган рухи, милли тәрбиягә игътибар итәргә кирәк дип. Менә милли тәрбия, рухи тәрбия, аннан соң балаларны проект эшләрендә үзләренең белемнәрен куллану тәрбиясе барысы да монда кертелгән һәм без бик шатбыз шундый чараның булуына, бергәләп эшләвебезгә һәм халыкның яратып килүенә. Алга таба бу ярминкәләр гел булырга тиеш.